Таҗикстан парламенты каршында хөкүмәткә каршы протест дәвам итә. Оппозиция җитәкчеләре премьер-министр Наваз Шәрифнең вазифасыннан китүен таләп итә. Алар Шәриф фиркасын һәм башка югары рәсмиләрне былтыр узган парламент сайлавындагы хәрәмләшүләр турында яшерен сүз берләштерүдә гаепли. Пакистанның көньяк-көнчыгышындагы Куитта шәһәрендә журналистлар хөкүмәтне яклап һәм оппозициягә каршы урам җыенына чыкты. Матбугат чаралары җитәкчеләре бу вазгыятькә хәрбиләрнең тыкшыну мөмкинлегенә каршы чыкты. Пакистанның төньягындагы Пешавар шәһәрендә медицина хезмәткәрләре үзләренә хезмәт хакы түләнмәүгә протест белдерде. Протест чарасында катнашучылар инде 3 ай буе хезмәт хакы күрмәгәннәрен әйтә. Җирле хакимиятләр хезмәт хаклары бурычын түләмәгән очракта алар эш ташлау белән яный. Кабулда Әфганстан дәүләт иминлеге идарәсе Пакистанның ИСИ күзләү хезмәтен Әфганстанда соңгы аралардагы чуалышларда турыдан-туры катнашуда гаепләде. Әфган иминлек хезмәте вәкиле әйтүенчә, Әфганстанда ИСИның Талибанга техник ярдәм күрсәтүен раслаучы дәлилләр бар. Таҗикстанда югары уку йортларына кабул ителгән студентларның бердәм рәвештә теркәлергә һәм уку өчен түләргә дип этеш башлауы тәртипсезлекләргә китерде. Тәртип урнаштыру өчен махсус полиция кешеләре китерелде. Быел Таҗикстанда университетларга кабул итүнең үзәкләштерелгән системасы булдырылган иде. Рәсмиләр әйтүенчә, 45 меңләп кеше укырга керергә теләгән, әмма аларның 3тән 2 генә сынауларны уза алган.